Ставила ребенка на очередь в госуслугах 1,5 года назад. Отслеживала раза два, все заходило нормально. Были сначала третьи, потом седьмые. Бүген исә чиратта нишәнче булганнарын белмиләр. Анастасия Черкова эш бала әнисе. Зурраклары мәктәпкә йөри, төпчеге Артемийга яшьтә 8 ай. Тугач та аны республика дәүләт хезмәтләре порталы аша балалар бакчасына чиратка теркиләр. Ничәнче булганын күзәтеп барганнар, хәзер мондый мөмкинлек юк ди Анастасия. Сервис эшләми. Если раньше я могла это сделать... Телефон аша гел тикшереп тордым. Моңа 3 секунд вакыт кирәк иде. Хәзер чиратны белер өчен күп функцияле үзәккә барырга кирәк. Анда талонын ал, чиратта утыр, баланы да калдырып торырга кеше табасы бар бит. Уңайсыз хәзер. Бу проблема белән күпләр очрашкан булып чыкты. Портал аша электрон документ тапшыра алмаучылар да бар. Баланы садикка бирергә кирәк, анда чиратны карарга мөмкин иде именно Татарстан сайтында инде. Хәзер анда күрсәтми ул чиратны һәм яңадан зарегистрация кирәк, МФЦга барырга кирәк. Мужу пришлось идти. Ирем иртән күп функцияле үзәккә талон алды. Көндез барып чират аласы була инде. Портал аша электрон документларны тапшырып булмады. Илтеп бирәсе бар. Профильле министрлыкта бу проблеманы беләләр. Гаип портал эшендә түгел ди белгечләр. Нигездә бу мәгариф турындагы федераль законга үзгәрешләр керү сәбәпле килеп чыккан кыенлыклар. Сегодняшняя нормативно-правовая база. Бүгенге норматив хокукый база безгә балалар бакчасына булган чиратны күрсәтүне тыя. Сез балагызны порталда теркисез, әмма ничәнче икәнегезне күрә алмыйсыз. Бакчага барырга 1-2 ай кала гына бу мәгълүмат белән танышып була. Әлбәттә, ата-аналарга бу уңайсыз. Без Россия мәгариф министрлыгы белән элемтәдә мәсьәләне хәл итәргә тырышачакбыз. Узган ел азагында килеп чыккан тагын бер проблема: машина йөртүчеләр портал аша юхиди штрафларын түли алмаган. Хәзер бу мәсьәлә хәл ителгән. Все нормально было, стабильно работает. Просто вижу штраф какие-то. Порталдан штрафларны карап барам, әмма миңа бу платформа ошамый, уңайсыз кебек тоела. Бүген дәүләт хезмәтләре порталында 125 төрле хезмәт күрсәтелә. Цифрлаштыру елында алар тагын 253 артачак. Төп максат дәүләт хезмәтләрен күрсәтүне тулысынча электрон форматка күчерү. Иң мөһиме дәүләт хезмәтен күрсәтү вакытын кыскарту. Бу хакта министр Айрат Хайруллин әйтә. Ел азагына кадәр барлык хезмәтләр электрон форматка күчәчәк. Произойдет это не одновременно. Әлбәттә, бу эшне башкарып чыгар өчен вакыт кирәк. Нәтиҗәдә кайбер дәүләт хезмәтләре 1 көн эчендә күрсәтеләчәк. Бу алтын стандарт. 3 көнгә сузылса, көмеш стандарт. Калганнарына 14 көн кирәк булачак. Цифрлаштыру елында Татарстанда 130-дан артык чара узачак. 5 югары уку йортында цифрлы кафедра ачылу көтелә. Шул рәвешле студентлар өстәмә һөнәр ияләре булачак. РКБда электрон браслет белән электрон медицина картасын гамәлгә кертәчәкләр. Шулай ук 22 елда Татарстан халкы судларда да читтән торып катнаша алачак. Узган ел интернет кертелгән һәр торак пунктта быел Wi-Fi да булдырырга уйлыйлар. Казан Кремлендә 5G барлыкка киләчәк, ә элекеге Спартак аяк киеме фабрикасы урынында яңа IT квартал төзиләр. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.